tanışып üteyik. Әңгәмәбезне Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтының уку залында дәвам итәбез. Хәерле көн, Фуат Галимуллович. Хәерле көн. Үткән дәресләрдә без сезнең белән 20-нче йөз башында туктап калган идек һәм бүгенге көндә шуны дәвам итәргә тырышабыз. Бездә Мәҗит Гафури. 20-нче йөз башы татар әдәбиятын үстереп җибәрүдә Мәҗит Гафуриның өлеше искиткеч зур. Ул иҗат каләмен 20-нче йөз башында дөресрәге 1903 елда Троицкида Рәсүлия мәдрәсәсендә укыган вакытта ала. Мәдрәсә шәкертләре дигән шигырь яза. Менә беренче әсәрендә ул кимчелекле якларны бигрәк тә мәдрәсәдәге уку программаларын, укуның торышын тәнкыйтьләүгә багышланган шигырь була ул. Аны иптәшләре, шәкертләре үзләренең дәфтәрләренә күчереп алалар. Ул бик тиз тарала. Зәйнулла Ишанга да барып җитә, бу мәдрәсәнең мөдәррисе. Шулай итеп, безнең Мәҗит Гафури үз иптәшләре арасында танылып китә. Шуннан инде ул әлбәттә үзенең язганнарының бүтәннәр күңелендә нинди яңгыраш алуын тоеп, ул инде яңадан яңа әсәрләр иҗат итә башлый. Әлбәттә, аның шигъриятының, аның иҗатының аеруча нык үскән чоры Казан. Казанга кайтмыйча, килмичә булдыра алмый, чөнки монда Казан кайный һәм аның да әйтер сүзләре бик күп. Чынлап та Рәсүлия мәдрәсәсендәге укытуның торышы аны канәгатьләндерми. Яшь егетнең күңеле эзләнә, күпне беләсе килә. Ул Казанга килергә юлга чыга, ләкин юл уңаеннан Чулман буенда утырган Әгерҗе төбәгендә тукталып калып, андагы Ижбубый мәдрәсәсенә кирип чыгарга уйлый. Андагы Габдулла Бубый дигән хәзрәт очрый аңа мәдрәсәдә. Алар әңгәмә кылып утыралар. Ничектер биредәге программа белән танышканнан соң аның күңеленә ошамый. Әле җитмәсә, биредә инде укырга чынлап та җыенган бер шәкертне кодалап, икесе Казанга китеп баралар. Казанда да төрле мәдрәсәләргә кирип карый ул һәм иң ахырдан Мөхәммәдия мәдрәсәсенә килә. Галиевлар салдырган мәчет инде ул. Биредә алар Баруди белән күп нәрсәләр турында сөйләшәләр. Әлбәттә инде программа буенча һәм Галимҗан абзыйсы аңа әйтә: "Синең әзерлегең бик яхшы, шуңа күрә сине югары сыйныфларга алабыз, кабул итәбез, укы" дип. Һәм аны тулай торакка урнаштыралар. Ул биредә укып яшәп кала. Бу инде 1905 елның көзе. Шушы революция дулкыны белән рухланып, безнең андагы шәкертләр тагын да зуррак таләпләр белән чыгалар. Мәҗит Гафуриның да каяда булса барып урнашасы килә, икенче бер яхшырак урынга. Ләкин аның бернинди мөмкинлеге юк, каяда булса барып бәрелер кешесе дә юк. Ул шуңа күрә шушы мәдрәсәдә калуын кала. Әмма Казан мөхбире дигән газетада ул шәкертләрнең хәле дигән зур гына публицистик, аналитик мәкалә белән чыгыш ясый. Анда татар шәкертләренең, мөселман шәкертләренең Россия шартларындагы белем алудагы кыенлыклары бик киң итеп ачылып бирелгән. Гомумән, шушында уку вакытында ул нибары бер кыш уздыра биредә. Шул 1905-1906 елгы уку елы була инде. Аннан җәй кыш көне инде ул шушы уку дәврендә төрле
митингларга йөриш, чөнки революция дулкыны һаман да дәвам итә. Мәсәлән, Хөсәен Ямашев белән очраша, аның чыгышларын тыңлый. Ул вакытта газеталар менә бигрәк тә Казан мөхбире бик актив чыгып килә. Аның мөхәррире Юсуф Акшура, җитмәсә Юсуф Акшура Мөхәммәдия мәдрәсәсендә тарих һәм география укыта. Ул бит инде Сорбоннада бик зур белем алып кайткан кеше. Менә мондый әзерлекле кешенең шушы фәннәрне укытуы Мәҗит Гафуриның күңеленә бик хуш килә. Һәм ул инде әлбәттә аның җитәкчелегендәге газета белән дә якынлаша. Шушы бер кышта ул 20-гә якын үзенең шигырьләрен бастыра һәм бик күп публицистик мәкаләләрен. Чын мәгънәсендә ул инде шагыйрь булып өлгерә. Казан Мәҗит Гафури өчен шул кадәр аның теләгән мөхите булып әверелгән. Иҗат, газеталар, журналлар име, монда шушындый күренекле шәхесләр, хәрәкәтләр бара. Ул инде менә шушында кайта. Һәм әлбәттә аны патша жандармериясе үз күзәтүе астына ала. Әлбәттә ул Казанда тагын укырга, яшәргә, калырга биктеләр иде, әмма инде шушы сәбәп белән ул биредә кала алмый. 6-нчы елның кара көзендә Уфага кайтып китә. Фатих Галимуллович, шушы урында әңгәмәбезне туктатыйк. Әлбәттә, алдагы сөйләшүләрдә без Мәҗит Гафуриның иҗаты хакында әле сүз алып барыбыз, аның Тукай белән булган дуслыгы, мөнәсәбәте хакында да аралашып, нидер игътибар биребез бу мәсьәләгә дә. Шулай.